Шиеле Әтәш авылында соңгы елларда халыкны эчер су белән тәэмин итүдә өзеклекләр килеп чыга башлаган. Бу мәсьәләне быелгы елны урындагы инициативалар программасы ярдәмендә хәл итәргә булды авыл халкы. Нык кирәге, потому что турбалар бит инде искерде, 50 елдан артык. Шуңа уйлаштык, киңәшләштек тә инде. Үзебезнең голова белән инде сельское поселение решили, шушы инициатива белән чыгарга, что торбаны алыштырайык, үзебезгә, үзебезнең балаларга, оныкларга җитәрлек итеп. Шуңа килештек, сөйләштек, акчаларын җыйдык, сдавать иттек, эшне бетереп чыктык. Бүгенгә эш беткән, канәгатьләнерлек булдымы? Бүгенгә авылда эш бетте. Калды инде 2 елга, баста шишмәне яңадан әйбәтләп эшләргә, то есть тодартып, яңа торбалар судып, шит су кермәслек итеп эшләргә кирәк, язды көзле инде. Авыл тормышындагы бик кирәкле һәм изге эшне башкарып чыгу иш тавы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә тапшырыла. Халык ышанычын егетләр аклый. Тиз арада 4 километр озынлыкта су турбаларын алыштырып чыга. Аннан инде яңа су юлына шәхси хуҗалыкларны тоташтыру хезмәтендә күрсәтә. Эш башланды август башларында чамасы белән Әтәш авылында инде бүгенге көндә 4 километр 80 метр турба салынды. Траншея чакылды, турбасы 4 километрда 116 метр салынды. Анда куелды 2 пожарный гидрант, 5 колодец урыны, 2 затишкалар. Напор инде не күбәйде. Уже халык үзе әйтеп тора, турышка суда тутырып булмайды. Шуңа тырыштык, ниттек, халыкка тоже ярарга тырыштык дигәндәй. Быел килгән корылык чиста суның әһәмиятен, аның бар нәрсә өчендә яшәү чыганагы булуын һәммәбезгә дә кисәтеп үтте. Шуның эчендә Шиеле Әтәш халкы бар башкарылган эшләрне дә зур сөенеч белән кабул итте. Үзем яркеде яшәйм, әниемнең йортын калдырга теләйм инде. Шуңа су кертеп калдырам. Җәйкене монда кайтып беребез. Су барыбызга да кирәкме? Рәхмәт зур иттереп, Айдарга зур итеп рәхмәт. Сельсовет председателенә и староста Радик тырышты инде. Менә Айнур шушлай безгә условиялар куеп су белән тәэмин итте. Зур итеп рәхмәт. Гамәлгә ашырылган проект нәтиҗәләрен Илдар Мустафин да килеп карады. Халык белән аралашып, аларның фикерләре белән кызыксынды. Авыл активистларын почет грамоталары белән бүләкләде. Шулай ук район башлыгы су турбаларын алыштыру вакытында чукылган урамнарда кар ятканчы ук юлларны төзекләндерү, грейдер белән тигезләп, ком-таш түшәп куелачагын белдерде. Алин Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.